Һәрбер корешокында вообще монда аномальный. Сөләйманов крестьян-фермер хуҗалыгының Бикүле авылы янында 222 гектарлы кырында Тимерхан сортлы арпа чәчелгән кырга туктап, министр урынбасары тишелеп чыккан шытымнарны карый. Илдус Габдрахманов белдергәнчә, чәчү технологияләре дөрес үтәлгән, шуңа да уңышка өмет зурдан. Хәзер тишелеп чыккан шытымнарны тиешле технологияләр нигезендә саклап үстерәсе бар. Республика буенча эшләр матур гына бара. Менә бүгенге көндә без инде 30%-ка якын мәйданнарны чәчеп бетердек. Шул ук вакытта төрле районнар бар. Бүген темплар буенча алдарак бара торганнар, арттарак. Республика буенча сыйфат буенча, җирнең җитешүе буенча, әзерлек буенча барлык районнарда җиренә җиткереп булсын диеп әзерләнделәр. Ә инде менә бүген Нурлат буенча килүнең бердән максаты Нурлатта темп буенча, республика буенча икенче, өченче урында бара үзенең эшнең темплары буенча. Менә карап чыкканнан соң күңелне сөендерә. Матур итеп җиренә җиткереп эшлиләр. Матур итеп технологиягә туры китереп чәчәләр. Һәм менә инде бу күп кенә басуларда инде тикшерешләр алынган. Технология буенча безнең яктан, инде технологлар ягыннан ниндидер күрсәтә торган кимчелекләр юк. Инде алга таба теләк, менә бит әле тишелеп чыгу, тишелеш алу бер әйбер, аны алга таба тәрбияләп, аннан зур уңыш булсын өчен әле үсемлекне саклау технологияләрендә һәм башка аны тукландыру мәсьәләләрендә эшләгәндә, менә салынган нигезе Нурлат җирлегендә бүген начар түгел. Хуҗалык буенча быелгы язгы чәчүдә 14 мең ярым гектарда без язгы чәчү эшләре башкарылырга тиеш. Бүгенге көндә бу мәйданнарның 53%-ын чәчтек. Ул тәшкил итә 7700 гектар. Беренчеләрдән булып чәчүгә чыктык. Арпа кырларына, арпаларны урнаштырган идек. Үткән елгы чөгендер асларына, чөгендер аслары быел үткән елгы чөгендер аслары иртә өлгерделәр. Барлыгысы 3135 гектарда арпа чәчтек. Сөләйманов крестьян-фермер хуҗалыгы районда беренчеләрдән булып язгы кыр эшләренә кереште. Эшне алдан ук ике сменада оештырганнар биредә. Механизаторларны ашату, техникаларны ягулык майлау материаллары белән тәэмин итү шунда урыннарда, кырда башкарыла. Иң зур игътибар чәчүлек материалларга бирелә. Быел сабан бодаеның оригинал орлыклыгын чәчкәннәр. 60 тонна беренче репродукцияле чәчүлек бәрәңге алып кайтканнар. Зерновойларны чәчәбез 5 агрегат белән, 5 агрегат белән 4 агрегат чәчә чөгендер. Чөгендерне үткән ел 3000 гектарда чәчсәк, быел 350 гектарга арттырдык. Барлыгысы болай 3350 гектар. Азык культураларына бик каты внимание бирәбез. Үткән ел менә бу люцерналарны 824 гектарда чәчеп калдырган идек. Алар бик матур кыш чыктылар. Аларны тырмалап үткәрдек, тырмалап үткәрдек. Һәм алардан инде где-то май ахырларына беренче укус сенажга алып базларга салырбыз дип торабыз. Республикада бүгенге көндә чәчү эшләре тулы көченә бара дип белдерде министр урынбасары. Сөләймановлылар исә чәчү эшләрен май уртасына тәмамларга ниятли.